Роза Мулланурова. Яшел яулык. Талгын елга сыман моңарчы ипле тыныч кына аккан тормышының кинәт күйік итүен нәрсәгә юрарга да белмәде Сәрвәр. Башка чыгу уен яшьләр ният иткән икән, үгетләп тә, ялынып ялварып та туктата алмассың. Бу кадәресен аңлый ул. Яшьләр кызуында сугарга ярата. Аның сүзенә карап тормаслар, югыйсә әллә ни борчылырлык сәбәп тә юк шикелле. Баш ярылып күз чыкмаган. Арадан кара мәче үтүен. Тик шунысы, әбисенең җылы кочагында үскән, моңа кадәр яныннан да китмәгән кәтәнә малай Азатның кинәт кенә аңа ян белән борылуы аптырашка салды аны. Сәрвәрнең эчтәге яшерен нечкә бер кылы өзелгәндәй булды. Кичәдән бирле башы чыңлап, күз аллары әлҗе-мелҗе килеп, кәефсезләнеп тора. Серең сыярдай кыз балаң якында булсын икән ул. Еракта шул кызы, чит илдә, Төркиядә. Фәхрия малга эшен бушатыр иде дә, күршесенең ни әйтәсе алдан ук билгеле. Син май пәрвәз юкка кыбырсып йөрисең дип, тыңлап бетермәс борын акыл сата башлаячак. Үз сүзе генә сүз аның. Мулла кушкан исеме май пәрвәз түгел, Маһи Сәрвәр иде дигәнен дә ишетми, мин күргәнне син күрсәңме, май пәрвәз, белмим чыдар идеңме? Юк бар хәтер калулар, әйткәләшү үпкәләшүләр кемдә булмый, түзәргә кирәк дип тезәчәк кенә. Тәүбә әстәгъфирулла. Сүзе хак, аның хәленә калырга язмасын. Фәхрия малның элгәре баш ташлап иреште. Өенә кайтып җитә алмый карда йоклап катып үлде. Бердән бер улымыннан гыйбрәт алырмы дип торсалар, атасыннан да уздырып ишә. Шешәдәшләр җыеп, әнисе кибеттә эшләп тырышып җыган мал-мөлкәтне сатып туздырып бетерде. Әмма акылга килергә уйламады да. Соңгы елларны Фәхрия карчыкның гомере урамда уза дисәң дә була. Саф һава сәламәтлеккә файдалы дип, киткән кайтканны күзәтеп, язда, көздә, карда, яңгырда, ишек төбендәге эскәмиядә утырган көне. Кайгы кайгыга охшамый, урыны бер дә бушамый дигәннәре дә хак шул. Бәлки, Маһи Сәрвәргә дә бар да җайланыр, узар, үз-үзенә төшәр дип кул селтисе дә тынычланасы иде дә бит. Булмый. Үзе дә бигрәк нәзберек берәзгә инде. Бимазалану җае табыла. Кем әйтмешли, яшисен яшәгән, ашыйсын ашаган карчыкка ни җитми. Юктан бар булган шул төерчекне төн йокысын качырып, магнитофон тасмасыдай кат-кат әйләндермәсә. Юктан гына микән? Килен киртәк белән тыныч тату яшисен килсә, күзең суқыр, колагың чукрак булсын. Телең авыз эчендә генә торсын дия иде әбисе. Барына шөкер итеп, тыныч кына үз бүлмәсендә утырса да ярар иде. Тик менә җан дигәнең түзәмени соң? Килене белән улының соңгы вакытларда өзми куймый, ипотека, кредит ипотека дип сүз куертуларын ишетмәмешкә салышып, ничек колак яныннан уздырсын? Ат дагалаганда бака ботын кыстыра дияр иде үзе, сүз бүтән кеше турында барса. Түзмәде. Бетле тон кияргә бу кадәр дә атлыгып торырсыз икән дип, сукранган кебегрәк яшьләрнең әңгәмәсенә кушыласы итте. Сүзнең мәгънәсен әллә аңлап бетермәде. Бәлки күз алдына мәктәп дәреслекләрендә генә калган шул хәшәрәт килеп баскандыр. Бет? Кемдә бетле тун? Дип, килене чирканып, чәчен башын капшарга тотынды. Улы көлде. Борчылма, безнең әни шулай төрттіреп шитләтеп сөйләргә ярата инде янәсе. Бу фатирларын әти-әнисе кооператив дигәннәренә кереп, әҗәткә җыя-җыя көчкә түзеп кергәннәрен күптән оныткан инде ул. Әтиләре эшләгән заводта фатир чиратлары мәңге җитәчәк түгел. Үлгәнче кеше пичмагында шиләнерләр төсле иде. Кооперативка эләгүне зур бәхет санаганнары истә әле.
Бурычлы булу бетле тун кигәндәй жан тынычлыгын ала. Гел борчып тора икән ул. Алганда бирүче булганга сөенеп кешенекен аласың да, биргәндә үзеңнекен чыгарып салырга кирәк бит. Ипотека үзе колакка ят, яңа сүз булса да, мәгънәсе иске, бик аңлаешлы. Бурычка керү, әҗәтле булу дигәнне аңлата иш. Дөнья күргән кеше буларак белә бит ул моны. Ник тиккә кыбырсый бу яшьләр дип бимазалануы да шуңа. Торыр җирләре юкмы? Сыймыйлармы 2 бүлмәле фатирга? Ташпулатлар калдырмаган бит әтидә. Йортмыни бу дип көлгән булды улы. Балалар үсәр, иске хрущевкада картаербызмы? Ни йөз белән карарбыз яшьләр күзенә? Ник таптыгыз безне димәсләрме көннәрдән бер көнне? Ата малы белән бала көн күрмәс диләр дә. Үпкәли икән ич булар. Яшьләр аныңча фикер йөртмәй, монысы хак. Әлдә ярый, баш өстебездә түбә бар дип шөкер итеп йөргән Маһи Сәрвәр ни акыллы, ни жүләрдер инде яшьләр күзлегеннән. Сугыш кына чыкмасын. Ашарга ипи бәрәңге булса, шул җитә дип барына шөкер итә, риза бәхил була белмиләр. Анысы гына җитмәгән, кич тагын бер тапкыр иске тырмага басты ул. Теле соң ачылды Азат турынының. Бер ачылгач, туктаусыз тәтелдәргә старып китте. Бер белмәгәне юк. Аның бытылдавыннан тәм, ям таба иде Сәрвәр. Такылдык малай, әбисе сөйләгән әкиятләрне отып ала да, йөнтә саюына сөйләп рәхәт чигә. Шигырь юлларын тиз отуына, кабатлап йөрүенә кош тоткандай куана Дәвәни. Баланың баласы балдан татлы дип белми әйтмәгәннәр шул. Шук тик тормас оныгын бакчадан кайтканчы сагынып өлгерә. Күкрәгенә кысып сөйгән мизгелдә әйтеп бетерә алмаслык ләззәт, рәхәтлек кичерә ул. Сабый күңеле тапланмаган ак кәгазь, уена килгән телендә. Ярый ярамыйларга карамый, риясызлык белән ни уйлаганын ярып сала. Нәк менә шул риясызлыгы, ихласлыгы сокландыра иде. Моңарчы, улым, Дәвәниеңне яратасыңмы? Мондый сорауны бирмәсәң дә булыр иде. Тәм-том белән сыйлый, әкиятләр сөйли торган, ул дигәндә җанын ярып бирергә әзер әбисен сабый яратмый димени? Ялатмыйм. Искитмәүчән, ваемсыз кыяфәт белән әллә үртәп, әллә чынлап, әммә кырт кисеп, өзеп әйтә Азат. Маңгайга шартлатып шәпелгән мондый ихласлыктан Маһи Сәрвәр бер тын өнсез кала. Бала мөгаен аңламагандыр дигән өмет белән ул соравын мине яратасыңмы соң, улым, дип әйләндереп биреп карый. Ялатмыйм, ди мәш килеп уенчык поезд белән булашкан Нарасый баягы гамсез кыяфәтен бер мыскалда үзгәртмичә. Мәгънәсен аңламыйдыр. Юри әбисен ирештерә торгандыр дигән өмет белән Маһи Сәрвәр уратыбрак. Әниеңне яратасыңмы соң? Дип сорап карый. Әнине ялатам. Әтиеңне? Ялатам. Дәвәнине? Ялатмыйм. Ди бала баягыча үзеп. Шаяру да, куштанлану да түгел бу. Шик юк. Аңлап төшенеп әйтә ул моны. Уендагысы телендә. Бары шул гына. Ник яратмыйсың, улым, Дәвәнине? Ди ул тыныч булырга тырышып. Акыла. Акыра? Кычкыра да түгел. Акыра. Мингерәтелгән балык сыман ул бер мизгелгә тынсыз өнсез кала. Балага яшь чакта чыбык күтәрсәң, үскәч үзеңә күсәк булып кайтыр дия иде мәрхүм ире. Үзенекенә дә, улы кызыныкына да бер кайчан кул күтәреп сукмады ул.
Ачулану дигәндә булгандыр. Кычкырмый да үсә димени бала. Гомере буе карап көйләп кенә торган, чынлыкта искереп тузып беткән күпме әйберен яраксызга чыгарды шушы тик тормас таш баш. Бер сүз әйтми, кыланмышына ләббәйкә дип торсаң, тәмам азып китүе дә ихтималла баса. Гомеренең кыл уртасында 40 яшьлек бәйрәменә хезмәттәшләре җыелышып, аңа искиткеч матур, затлы чәй сервизы бүләк иткәннәр иде. Яңа кие торсын, кадерле кунаклар килгәндә тотармын әле дип, шкафта пыяла артында ничә ел тузан да кундырмый саклаган иде ул аны. Кирпек кагарга да өлгерми калды. Әллә шаярып, әллә ялгыш тартып кына төшерде дә затлы чынаякларны бер мизгелдә көл итте шаян бала. Нишләдең? Хараплар гына иттең бит дип, ашыргаланып кычкырып җибәргәнен сизми дә калды әбисе. Бала куркып елый башлады. Хәер, шундый матур, юка, ялтыравык пыяланың идәнгә төшүгә ник шулай шилпәрәмә килүен аңлый алмаудан гаҗиз иде бугай ул үзе дә. Әнә, уенчыкларын атып та бәргәне бар. Ватылмый иш бердә. Тавышка бүлмәсеннән килене йөгереп чыкты. Азатны күтәреп алды. Алай ярамый бит дип малайын ачуланасы урынга яклап маташа. Җир тетриме дип торам. Әни, әйбер генә иш ул. Шуннан фаҗига ясамасаң шынаяк биткәнме дип, кайнанасын өйрәтеп торуын күр тагын. Һай, кадерле, тансык, истәлекле әйбер дип, бер нигә дә исең китмәсен икән бу җирдә. Табынырга ярамый бер нәрсәгә дә. Бүген яшисең. Яшәгән көнеңнең кадерен белеп яшәргә кирәк. Әйбер я ватылып тузанга әйләнә, я кирәксезгә. Синнән калганы бүтәннәргә тансык кадерле булырмы? Бер тиенне 5 тиен итәргә тырышып, күз нурларын түгеп, ат урнына эшләп тапкан әйбер кадерен әниләр, әбиләр үзләре генә белә шул. Балалар исә алар күңеленең нечкәлеген аңлап бетерми. Әйтерсең, күктән төшкәннәр. Кем белә? Аның да көннәре, еллары санаулы калгандыр бәлки. Мәңгелеккә китеп барганчы, яшьләргә булдыра алганча акыл биреп, яшәү серләренә әзмәз булса да төшендереп, сакчылык, мал кадерен белү кебек хәсиятләрнең саранлык, карунлык түгеллеген аңлатасы килә дә бит. Шук малайның инде уеннан да гайрәте чиккән. Руле сынган машинасын әле тегеләй, әле булай боргалап карый. Сиздермәскә тырышып, күз кырые белән генә дәванисен күзәтә. Рәхәтләнеп әкият укыйсы, сөйләшәсе килә аның. Гомердә булмаганча, бүген әбисе сүзсез сәер. Бәйләвен тоткан кулы салынып төшкән. Диван читенә утырган да, дәшми-тынмый урамны күзли. Азат тәрәзәгә килеп тышка күз сала. Урам буш. Авыз турсайтып утыруда кызык түгел икән. Әбисеннән ераграк диванның икенче башына чүмәшә. Китәл без әле. Калылсың бел үзең. Ди малай, әбисенә карамый гына үз алдына сөйләнгәндәй көйләбрәк. Мондый ачыш йөрәген өтеп алса да әбисе эндәшми. Бала белән бала булмассың бит инде. Хәер, акыла дигән нахак бәлә аның тәмам исен хушын алган. Бүтән бер нигә катнашмаска, дәшмәскә ант иткән гүяки. Бу өстәлне дә алылбыз әле. Менә күлелсең. Каяндыр ишеткән сүзләрме бу? Әбисен үртәп юри сөйләнәме? Аңламассың. Без бу диванны да алып китәбез әле. Малай әбисен ирештерүен белә. Бармак буе гына бит әле үзе.
Каян өйрәнгән усаллыкка диярсең? Без бу ине дә күтәлеп алып китәлбез әле. Калысың әле. Бел үзең. Әбисенә сынап карап тора да, тегесе бирешмәгәч өсти. Уламда. Соң чиккә җитеп тартылган кыл зыңлап өзелә. Сабыр канатлары түзми. Менә монысын булдырырсыз. Анысын көтәргә була сездән. Эй бала. Ниһаять, әбисенең теле ачылуга күңеле булыпмы, малай китап күтәреп килә. Әбисенең тезенә үк терәлеп янына утыра. Бер ни булмагандай, «Укы!» дип боера. Яраткан оныгыңа рәнҗеп, үпкәләп утырмассың бит инде. Килешүгә ике якта разый. Йөрәк дигәннәре генә ник шулай кысып, кан тамырлары шартлардай булып ярсып тибәсең. Кан басымы күтәрелгәндерме? Дарулар кабып ятып та торды. Ни хикмәттер, баш сызлавы барыбер басылмады. Куе итеп пешереп, чәй ичеп карады. Авызы чәй тәмен туймады. Бәләкәй чакларында да шулай үтереп башы сызлый. Баш янәге кайчак, хәл җигәрен алган чаклар булгалый торган иде. Бәхеткә әнисе дәвасын белә. Иркә йомшак бармаклары маңгайын сыпыра. Учлары баш түбәсен сыйпый. Башың ауган бит синең. Үлчигәле диде, келәткә чыгып китә. Матчага асып куйган юкә мунчала гөнҗәләсеннән тасма кебек нык озынын суырып ала. Берсен ике каш арасына, маңгайның нәкъ уртасына, икенчесен башның арт чүмеченә туры китереп, ике түйен түйни. Ни хикмәттер, башны үлчәп, шул ике түйенне чагыштырып карагач, бер ягы ничектер зуррак килеп чыга. Менә күрдеңме? Гел елеп укып утырганга, башың менә бу якка ауган бит бала дип, бераздан әнисе төп-төгәл диагноз куя. Кызның башын тар, озын сөлге белән кысып бәйли. Дуга укып яңакларын, башын сыйпый. Минем кулым түгел, Гайша Фатыйма кулы. Үзенчә массаж ясавы булгандыр инде. Теге түйеннәргә каккалый-суккалый, бетсен китсен, име-җиме шул булсын. Аннан мунчаланы үзгәләп утка ата. Ни галәмәт, шул әфсен-төфсеннән соң баш авыртуы басыла, күз аллары яктырып китә торган иде. Берәр яулык табып, башны кысып бәйләп карасаң, артык булмас иде дә. Балкондагы киштәдә үзе белән бергә картайган, тал чыбыгыннан үргән әрҗә исән икән әле. Шыплап, әммә таслап салган иске әйберләр арасында актарына башлагач, бер мәлгә үзе дә аптырап калды. Кирәге чыгармы, юкмы, кем белгән. Әммә артык пыртыгын да ташламый, шулай җыеп асрый торган гадәте бар шуланың. Бәлки кирәк булыр дип саклап яту бик яхшы гадәт түгелдер түгелен. Тик нишләтәсең? Юклык белән үсте. Бала чагы, яшьлекләре авыр елларга туры килде шул. Яткәр истәлек итеп салып куйганнары да байтак икән. Менә улының нәни башлыгы, монысы кызы 1нче класста укыганда чыршы бәйрәменә теккән күлмәк. Бусы, я Рабби, яулык, бер дә бәйләмәгән көй алып куйган һәм онытылган. Бүләк яулык иде бит бу. Бүләк. Кайнанасы Галия апты намаз ниязына хыянәтсез, диндар карчык иде. Сәрвәргә 19 яшь. Университетта укып йөргән чагы. Чәче кыска итеп киселгән, җиңсез, изүе ачык кыска күлмәк киеп килгән кызны сагайып, кырыс-кырку каршылады кайнана. Килеш килбәтен баштан аягына кадәр сынап күздән кичергәч,
үзенчә нәтиҗә ясап куйды. Булай ярамый. Ни нәрсә яраганын, ярамаганын каян белеп бетерсен соң яшь туташ? Аягыңа оек киеп, башыңа яулык ябып йөрергә кирәк булыр. Атеизм чәчәк аткан чорыйды бу. Шуңа күрә дә кайнананың сүзен колак турыннан уздыру иң зур гөнаһ саналмагандыр. Күп тә үтмәде, Галия аптый бәйләгән базар ыегы белән бүртмәчле яулык күтәреп кайтты. Минем бүләгем булыр бу сиңа. Хәзер үк бәйләп куй. Башыңнан салма. Бүләкне рәхмәт әйтеп алырга башы җитте. Сүтмәгән көе чемоданына салып куеп котылмакчы иде дә, кайнанасы уен сизгәндәй: "Алай килешми. Башыңа ябып кара", диде. Тиргәктә шәл дисәң кечерәк, яулык дисәң калын һәм зуррак бер нәрсә. Бәләкәй шәл яулык һәм мамык җептән бәйләнгән җылы гына оек иде. Яни, буларны кисәм, деревня дип рәхәтләнеп көләләр бит миннән. Син кешегә карама. Хуҗаң бар. Ирең. Ир сүзе генә сүз хәзер сиңа. Әллә икәүләп бер кәнчек астына кертер идегезме мине? Сүзне уенга бормакчы иде ул. Борынгы заман түгел ич инде. Булмас мондый хәл. Дөрес сөйләмисең, бала. Кыз хатынның шөгыле аш-су тирәсендә кайнашу. Ризыкка чәч төшү бар. Ялан баш йөрсәң, чәчеңне җилләр урлар диләр иде безгә. Кышлар чәчеңне оясына түшәр. Башың сызлаулы булыр. Хурафат кына бит ул, әни. Бәйлим дисәм яулыгым юкмы? Барлы юклы акчаңны тотып, бүләк эзләп йөрмә. Кем синнән бүләгемне титә инде? Әниләре кышка торырга аларга килә. Язын җәен авылда, тузган өендә яши. Пенсия акчасы да шунда җыелып бара. Артык түгел, санаулы. Хәергә кергән тиеннәреңә бүләк талып йөрисең юк дип кенә әйтмәкче иде ул аңа. Акча тотканыма хәсрәтләнмә. Юн бәягә алдым. Арзан айтылган товарлар сата торган кибеттә очрады. Башыңнан салмый бәйләп йөр, яме. Минем төсем итеп, бер бәйләмәсәң, бер бәйләрсең дигән иде дә, бәйләмәде. Әни кешенең уе изгелектә булгандыр. Әйтик, авылда язын көзен сыер саварга чыкканда, мондый җылы яулыкның кадере бермә-бер артыр иде. Монда әллә кирелек, әллә бәясе төшкән әйберне киленгә бүләк итүенә гарләнү үзенекен итте. Салды да куйды. Һәм онытты. Хәер, затлы ифәк яулык биргән булса да, бәйләп йөрмәгән булыр иде. Яулык ябуның хиссиятен һәм кадерен аңлау уена килер өчен дистәләгән еллар кирәк иде әле аңа. Аңа гынамы соң? Онытылган бүләк үз сәгате сукканын көтеп, әрҗәдәге капчык төбендә яткан да яткан менә. Яулыкны битенә куеп, сыйпап, иснәп карады. Әйтерсең, шул елларның бер катлы, самими яшьлегенең эзе, хуш исләре сеңеп калган иде аңа. Ничә еллар узгач, яулык төс ташлаган кебек әзрәк уңса да, яңа кие торган бит әнә. Әле һаман да кайнанасы базардан кайткан көндәге кебек йомшак үзе. Шакмаклы шадыра, бүртмәчле бизләре аермачык бүленеп, күпереп тора. Сүзгә килеп, үпкәләшеп, ачуланышып яшәмәделәр яшәвен. Тик барыбер килен үз балаң түгел. Сүз белән аңлатып булмый торган читләшү була икән. Аларны да читләп үтмәде, ятсынумы, әллә ни. Ул аңа баштан ук әни диде. Чөнки ире Тәбриздә әнкәсенә шулай дәшә иде. Мин әнкәй дигәнне яратам. Миңа әнкәй диген, диде бер көн кайнанасы.
Сәрвәр үз әнисен бик иртә югалтты. Ягымлы, балаларга сар, изге күңелле хатын иде әнкәсе. Әнкәй дип өзелгән бәхетле чакларын гомер буе сагынды ул. Ул берәү генә, дөнья йөзләрендә бердән-бер иде шул. Әллә шуңа иренең әнисен якын иткән тәкъдирдә дә чит, бүтән кешегә әнкәй дип әйтә алмады ул. Әйтсә, ничектер үз әнкәсенә хыянәт иткән төсле булыр иде. Миңа әнкәй дими хатының, диде бер көн кайнанасы. Ире кызу, кырку холыклы, кырыс кеше иде. Курка иде Сәрвәр аңардан. Булай да зур күзен тагын да зуррак ачып, ире аңа ябырылды. Янәсе, бу нинди баш бирмәү? Әгәр күңелендәгесен ачып салса, мәңге кичермәячәк иде аны ире. Белә ул аның холкын. Гомерендә беренче тапкыр хәйләгә кереште ул. Син бит әни дисең, мин дә синең сыман әни дип дәшәмиш. Яулык бәйләми мәсьәләсе дә шулай җиңел хәл ителде. Әни, бәйләнмә син аңа. Университетта укый торган студент сыер савучылар яратып бәйли торган шәл ябынып йөрмәс бит инде. Кыска күлмәгенә дә сүз әйтмә. Үтәр бу модада аяк йөзеннән күлмәк кияр, диде. Әнисен генәме? Ирен дә бик иртә югалтты шул ул. Әйтерсең, дөньясы үзе аңа каршы иде. Иң кадерле кешеләреннән айырып, сындырыплар сынап карады. 33 яшендә 2 бала белән тол калды. Таянырдай, ярдәм киңәш итәрдәй бер кеме юк. Бәрелде, сугылды, тормышның югын бар итәр, көнне-көнгә ялгар өчен 3 эштә эшләп азапланды. Кичләрен эштән кайткач, өенә кулъязмалар алып, машинкада басты. Таңнан торып, подъезд юды. Кайнанасы леккечә түрендә иде әле. Киленнәрем арасында шәфкатьле, йомшак күңеллесе бер син генә. Синдә яшәрмен инде мин, диде улы Тәбриз үлгәч тә, каядыр китәргә исәбе юклыгын ачык сиздереп. Сәрвәр сүзне озынга сузмыйча, әлбәттә, бары югы уртак булыр, диде. Олы кеше бала чагага күз кулак булса да хуп дип фикер йөрткән иде дә. Тәбризләр 3 малай үсте. Ул көпчек иде. 40-ка да җитмичә, иң алдан ул китте. Абыйлары әйбәт кенә урыннарда утыра торган хәлле, дәрәҗәле ир-егетләр. Фатирлары да 3 бүлмәле. Тик берсенә дә сыймады кошчык кадәр бер карчык. Баргалап кайткалап йөрде йөрүен. Әни, үзебездә генә тур дигән сүзне ишетәсе килгәндер. Олыгайган, акыл кергән саен баланыкына тарта бит картлар хылкы. Акылның кергәне дә чыга башлый ахыры. Һәр кайсына кадерле, кирәкле буласы килә иде аның да. Алма кебек улларым бар дигәнне баштарак еш кабатлады. Аннан сирәкләтте. Тик тормас балачага янында да җиңел рәхәт түгел иде бугай аңа. Олыгайган көндә тынычлык, ялгызлык тансык шул кешегә. Яз көне авылын сагынып кайтып китте дә, бүтән әйләнеп кайтмады бахыр. Адашып йөргәндәй, чит ятлар арасында вафат булуын ишеткәч, сыгылып төште Сәрвәр. Ак күңелле, намазлык өстендә генә утыра торган карчыкны ник чыгарып җибәрде соң? Түрендә генә утырырга үгетләмәде. Артык түгел иде бит. Бала-чагага күз кулак булыр диде. Баксаң, аның үзенә күз кулак кирәк булган. Карап бетерә алмады гүяки. Үзен гаепле итеп тою хисе бик озак вөҗданын газаплады. Бүләк яулык белән башын кысып бәйләгәч, чыннан да рәхәт бер җиңеллек тойгандай булды ул.
Сулкылдап сызлап, үзәгенә үткән шигәләрен әнкәсе сыман бетсен китсен, еме-җиме шул булсын. Минем кулым түгел, Гайша Батман кулы дип сылап сыйпау шифа бирдем әллә? Чыннан да хикмәт кайнанасы бүләк иткән яулыкта идеме? Күп тә үтмәде, авырту чигенде. Һава сулап, кибет мазар тирәләрен урап кайтсын әле менә. Һәйт, мана, яңа мода чыгарган, дип көлде Фәрхия. Ул гадәтенчә буявы купкан эскәмиядә үз уйларына чумып утыра иде. Әйдә, ял ит бераз. Гел чабарга димәгән сиңа да. Нинди түбәтәй ул башыңда? Түбәтәй белән яулыкны айыра белмәгән Фәрхия яныннан бүтән чак булса, вакыт юк дип җилтерәп үтеп кенә китәр иде Маһи Сәрвәр. Бүгенге көн бүтәннәргә охшамаган. Үзгә шул. Бәйрәм бүген. Яшел яулыкның табылган чагы. Туганнарның сагынылган чагы дип, гүя җаны кыңгырау кага. Яулыкны әйтәсеңме? Ышанасыңмы? Кайнанам бүләген 30 ел элек югалткан шушы яулыкны таптым бит. Менә шуны башыма ябуым булды. 3 көн буе сызлап интектергән башым җибәрде бит, хикмәти Хода. Кул белән алып ташлагандай үтте дә китте авырту. Гыйбрәтләр күп инде җир йөзендә. Шаккатарлык бер хәл сөйлимме үзеңә, дип элеп алды Фәрхия. Сөйлә дигәнне көтеп тормады, тезеп китте. Яшь чагым, яшел чагым бар иде бит минем дә. Әни ширли башлады. Кура җиләге ашыйсым килә ди, өзми куймый. Әле җәй башы гына. Куралар чәчәк татмаган. Шулай да тырыс алып, киттек без энем белән урманга. Йөрибез, бер заман килеп чыктык бер аланлыкка. Исебез акылыбыз китте. Кызыл яулык япкандай җиләклек. Кымарланып җыябыз кайын җиләген, җыябыз. Савытыбыз тулмый гына бит. Җиләк басыла. Арып биттек. Энем әйтә, кайтыйк, караңгыда төшеп килә, я адашырбыз. Иртәгә күршеләрне дә ияртеп кабат килербез ди. Кайтсак, әниебезгә җиләкне тәки авыз иттер алмадык. Гомерлек үкенеч булып калды. Әнине җирләгәч, кеше аягы басмаган теге аланлыкта җиләк күп калды дип эзләп киттек. Йөрдек. Тәмам хәлдән тайдык. Таба алмадык җиләкле аланны. Маһи Сәрвәр колагының шите белән күршесен тыңлый. Күңеле һаман кайнанасын уйлый. Изге ниятле, ак күңелле карчык иде. Урыны җәннәттә булсын. Ник теләген үтәмәде? Әнкәй димәде икән. Тискәрелек идеме бу? Балачага кирелегеме? Исән булсалар, үзенекенә генәме? Кайнанасына да авыз тутырып, әнкәй дип рәхәтләнеп дәшәр иде дә бит. Юк шул инде алар. Кайтарып алып булмый үткәнне. Рухлары шат булсын дип, Коръән укытып, 5-6 карчык җыеп, мәҗлес уздырып алсаң гына инде. Фәрхия һаман нидер сөйли икән әле. Безнең авылныкы түгел, күрше авылдан иде бугай. Шулай бер вакыт мүк җиләге ашыйсы килеп базга төшкән бер йөкле хатын. Төшсә, исе киткән. Мүк җиләге такта кебек сырышкан ди. Каплаганда, тукта. Савыт алып төшеп җыйым дип менеп яңадан төшсә, җилләр искән. Бер ни юк имеш. Күршесенең китәргә кузгалганын күреп, ашыгып сөаль яудырды Фәрхия. Сезнекеләрне әйтәм, артырга исәпләре бар бугай. Киленеңнең йөреш торышыннан шуны сиздем. Аш талымламыйм әле. Мүк җиләге мазар. Өеңдә генә күршеңнән сора.
шул буламы бу? Алайда сер биреп торамысың? Шулай шул дигәндәй, баш кагып куйды Маһисәрвәр. Икенче бала кирәк инде, бик кирәк. Икене бергә сана, берне юкка дип белми әйтмәгәннәр шул. Ике белән дә туктамаслар әле. Бәхетең аягыңа уралган шул синең, Майпәрвәз. Хәзер ипотека дигәннәре белән фатир алганда да файдасы зур диләр бит, дип сүз озайтуына үзләре белер. Безнең бурыч билгеле. Юк барга кысылмаска дип, бу сөйләшүгә нокта куярга ашыкты Сәрвәр. Ә күңелдәге кыңгырау шыңлый да шыңлый. Кемгә сыйынайм дисеңме? Барысы да бик гади. Сабыйларыма жан җылысын биреп кенә жан тынычлыгы, наз, рәхәтлек алып була. Мәңгелек канун бу. Тормыш кануны. Яшәү кануны. Гөлчәчәк Хафизова укыды.